Безгә бик күп кызыклы кунаклар килә. Без алар белән мастер-классларда катнашабыз, җырлыйбыз да, биебез дә. Безгә алар белән бик кызыклы һәм күңелле. Менә мәсәлән, безгә Фәнис Җиганша килгән инде. Камал театр артисты. Ул безгә тавышны яхшырту өчен күнегү күрсәткән иде. Әйдәгез, мин сезгә дә аны өйрәтеп күрсәтәм. Һәм менә шулай аны чыгарабыз әкрен генә. Ул кара төскә керде. Йод һәр төрле ритмәне кара төскә керде. Әгәр дә ул сыйыклыкка крахмал кушылган булса. Күргәнегезчә безнең балалар бик сәләтле. Әле генә мин аны тарих турында сөйли дип әйткән идем. Хәзер инде ул фортепианода уйный. Шунысы игътибарга алайык, бу фортепиано Рөстәм Яхин кайчандыр үзе уйнаган фортепиано. Биредә аңлаганыбызча безнең музыкаль тапшырулар төшерелә, сәйләр һәм музыкаль тәнәфес. Безнең студиябыз бик универсаль, ниндидер декорацияләрне алыштырып, яисә тагын берәр нинди детальләр өстәп, без тагын күбрәк тапшыру төшерә алабыз. Проблема хәзер безнең театрларда бик спектакльләр юк балалар өчен. Сез үзегездә беләсез инде. Киләчәктә мәсәлән без балалар бит инде театрлары бар, бик күп шуларны төшереп, киләчәктә менә шушы проблеманы хәл итәргә, ярдәм итәргә тырышабыз инде. Безнең бөтен җирләрдә дә, бөтен урыннарда да контентны чыгару мөмкинлеге юк. Мәсәлән, безнең ниндидер мультфильм, аерым мультфильм кайдадыр кулланылырга мөмкин. Мәсәлән, кайсыдыр мультфильмны без бары тик трансляциягә бирә алабыз. Кайсыдыр мультфильмнарны біз сайтта урнаштыра алабыз. Теләсә кайсы вакытта эфирдә бармаганда да бер кызыклы мультфильмны табасың һәм кирип карый аласың. Инде мәсәлән, кайберәүләрен без инде чыгара алабыз YouTube-ка. Монысы һәммәсе дә хукуклар белән генә бәйле. Әлбәттә, YouTube-ка чыгарган чиракта бик күп нәрсәне аларның бәясе бермә-бер арта, чөнки YouTube-ны бөтен дөньяда карап, бөтен җирдә карап. Шуның өчен инде без инде карыйбыз. Нәрсәне YouTube-ка чыгарырга, нәрсәне сайтка чыгарырга, инде үзебез җитештергән бөтен продукция, алар бөтенесе YouTube-та бар. Тапшырулар дисезме, анда үзебезнең теге җитештергән нәрсәне Казаннар, ниләр безгә теләктәшлек белән эшләгән компаниялар, без аларны шулай бөтенесен үзебезнең каналыбызга куеп барабыз, чөнки әтиләр ничек булар? Балаларны ишетеп калдылар да, анда автопроизведение куялар да, һәм шуннан бер-бер авто бара. Монда да алар шулай каналга кирип, инде видеоларны плейлист иттереп карый алалар.